Ауыл хуҗалыгында эш жеңелләрдән түгел, мул уңыш продукция алу тынгысыз хезмәткә генә дә бәйле булмаска мөмкин. Күп вакыт табигый факторлар зур роль уйный. Быел, мәсәлән, күпме көч куеп та игенчеләр мул уңыш ала алмады. Теләгән уңышларга ирешеп булмады. Күп кенә техника алынган булса да, ашлама һәр гектарына быел иң күбе җыелган 84 кг тәэсир итүче маddәдә инде. Шулай җыем быел 65 мең тонна гына җыеп алды. Узган ел 30 центнер булса, быел 12 центнер гына булды. Районда 3 төрле корылыкның туфрак һәм һава корылыгы, кайнар җил өчесе дә күзәтелде. Язгы җәйге чорда барлыгы 50 мм явым-төшем булды. Анысы да аерым участокларда гына. Нормада ул 220 мм булырга тиеш. Районда бертөкле культуралар 52830 гектарда, көнбагыш 6550, рапс 8335, шикәр чөгендере 2415 гектарда үстерелде. Бертөклеләрнең гектарыннан уртача 12,4 центнер уңыш җыеп алынды. Иң югары уңышлы Исламов фермер хуҗалыгы алды. Һәр гектардан уртача 16 центнер. Техник культуралардан уртача гектар биреме 13,2 центнер булды. Шикәр чөгендеренең һәр гектарыннан 176 центнер уңыш җыеп алынды. 2022 ел игенчеләребез өчен күпкә уңышлырак булсын дип телик. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.